Яңалыклар чарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Азык-түлек продуктларынан алып жеңіл бронелі күп максатлы тракторларга кадәр битараф булмаган медиалелеләр чираттагы гуманитар ярдәм партиясын җыйдылар. Шолда Кама чоңгы биатлон комплексы төзелә башлады. Ни өчен яшь спортчыларга әлеге комплекс кирәк? Прокуратура Яршолыдагы лифт белән булган фаҗигадан соң хукук бузуларны ачыклаган социаль челтәрләрдә Раскольников урамындагы 38-нче йорт лифтына балалар белән ир-ат керүе видеосы таралды. Ниндидер мизгелдә кабинка кинәт туктый, кызлар куркудан елый башлый. Бу хәл белән күзәтчелек ведомствосы хезмәткәрләре кызыксынды. Алар тикшерү оештырдылар. Оказалось, что управляющая компания «Строим будущее» нарушила правила обслуживания лифтов. Несмотря на жалобы жильцов, безопасность лифта не была обеспечена должным образом. По выявленным нарушениям прокуратура города Набережные Челны внесла представление в адрес управляющей компании, которая находится на рассмотрении. Азык-түлек продуктларынан алып жеңіл бронелі күп максатлы тракторга кадәр битарафы булмаган минзәләлеләр махсус хәрби операцияда катнашучыларга чираттагы гуманитар ярдәм партиясын җыйган. Йөкне татарстанлылар хезмәт итә торган юнәлешләргә илтәчәкләр. Бүген күрше шәһәрдә безнең төшерү төркемендә булды. Хезмәттәшләребез посылкалар формалаштырырга ярдәм иткән активистлар, волонтерлар һәм эшмәкәрләр белән аралашты. Бу күп максатлы чылбырлы бронетранспортер, яки гади әйткәндә, аны мотолыга дип атыйлар. Транспорт чарасын чалыга китерү өчен тралга куйганнар. Махсус хәрби операция зонасына җибәрер алдыннан транспортны ремонтлаячаклар. Мы где-то около 10, наверное, отправок сами только сделали. И технику отправляли, автомобили УАЗ, автомобили Нива отправляли, дизельные станции 100 киловаттные, которые, скажем, была центральная энергообеспечивающей полка целого 1232. Значит, маленькие станции тоже отправляли. Пиломатериалы здесь неоднократно отправлялись. Шулай ук медиаләдән хәрби хезмәткәрләргә квадрокоптерларда җибәргәннәр су, азык-түлек китерү өчен каралганнарын Казан һәм Чаллы халкы җитештерә. 8 километр орага, онда үтеп булмай, дроннар бик күп. Малайлар үтләре чыга алмайлар, башларында күтәрелмәйдә дигәндә, шундый, обстановка очень серьезный дигәндә, шушевой пьюшкага продукты да бирәләр, суда кертәләр, бу именно суга кирәк инде менә бу. И кирәк булса продуктларын да инде 4 килограммга хәтле ала. Битараф булмаган Минзәлә халкы берләшкән инициатив төркемнәре барлыкка килгән. Хәрби хезмәткәрләргә тәмле коры ашлар да әзерлиләр. Бүген көндә 250 штук сетка үрелгән, 225-тен уже без солдатларга җибәрдек. Безгә инде фронтның СВО барган урыннарның бар җиреннән дә кемнәр мөрәҗәгать итә. Без бөтен кешегә дә бу сеткаларны бирәбез. Алар бик сөенеп алып китәләр. Бик рәхмәтле булалар. Минзәлә волонтерлары, активистлары һәм эшмәкәрләре хәрбиләргә киләчәктә дә ярдәм итәргә планаштыралар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Шолда Кама чоңгы биатлон комплексы төзелә башлады. Объект яр буе паркында чоңгы трассасы янында урнашачак. Хәзер участокта җир эшләре алып барыла. Төзүчеләр территорияны тигезлиләр. Биатлон шәһәрдә чагыштырмача күптән түгел 5-6 ел элек кенә торгызылды. Шул сәбәпле бу юнәлеш Россиянең башка шәһәрләрендәге һәм хәтта авылларындагы кебек үк алга китмәгән. Яшь спортчылар һәм аларның тренерлары нинди кыенлыклар белән очраша, ни өчен аларга бу комплекс кирәк. Буларның барысында алдагы материалда сөйләрбез. Ева Павловага чоңгыга басканда нибары 3 яшь була. Хәзер кызга 11 яшь һәм ул профессиональ рәвештә биатлон белән шөгыльләнә. Әтисе аның өчен үрнәк, чөнки мәктәп елларында ир-ат чоңгы спорты белән шөгыльләнгән. В 2014 году решил снова заняться этим делом. И в этом же году у меня родилась дочь. И занимаясь здесь, супруга с коляской гуляла, я в это время занимался, бегал. А когда дочка уже подросла немного, начала ходить, и глядя на меня тоже, хочу как папа. Самое сложное это была стрельба.
но сейчас уже более-менее мы ездим в другие города, там тренируемся, но, конечно, бы в нашем городе было бы прекрасно, если бы построили стрельбище. Нам это стрельбище нужно, чтобы продолжать развивать наш спорт, чтобы мы становились сильнее. Күчлерәк булыр өчен егетләр үзләренә ату урыны кирәк диләр. Анда алар күнегүләр ясый һәм төгәллек буенча үз күрсәткечләрен яхшырта алыр иде. Ул чалыда юк. Яшь биатлончылар сүзләренә караганда, булар барысы да аларның ярышлар вакытындагы чыгышлары нәтиҗәләре тәэсир итә. Я считаю, что он очень будет нам полезен и намного лучше, потому что мы приходим сюда на лесную, чтобы только побегать, а так можно будет еще и пострелять. Хәзерге вакытта чалда биатлон белән 7 яшьтән 16 яшькә кадәрге 160-тан артык бала шөгыльләнә. 14 яшькә кадәр бу спорт төрендә нибары 40% бала кала. Чаңгы биатлон комплексын төзү биатлонны популярлаштырырга, дәресләрне берләштерергә мөмкинлек бирәчәк. У нас все время тренировки проводились отдельно. Лыжная подготовка отдельно, стрелковая подготовка отдельно. Данный комплекс будет уже возможностью совмещать вот эти тренировки, что мы сможем хорошую конкуренцию создать. Мәсәлән, куркынычсызлык өчен щитлар урнаштырачаклар, территорияны киртәләр белән алачаклар. Ату урыны 20 юнәлешкә каралган. Чаңгы биатлон комплексы ярышларга бөтен Россиядан тагы да күбрәк спортчыларны кабул итәргә мөмкинлек бирәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. 28 ел эфирда Күңел радиосы үзенең туган көнен билгеләп үтте. Традиция буенча бәйрәм концерты энергетик мәдәният сараенда узды. Үзләренең хитларын татар эстрадасының популяр артистлары башкарды. Моннан тыш тамашачыларны күңелле яңалыклар да көтте. Барысында алдагы минутларда сөйләрбез. Күңел радиосы үзенең туган көнен тугры тыңлаучылары белән беренче ел гына билгеләп үтми. Күңелнең 28-нче туган көне энергетик мәдәният сараенда масштаблы концерт белән билгеләп үтелде. Бәйрәм бер сәхнәдә татар эстрадасының популяр йолдызларын җыйды. Күңел радиосына теләр идем, ишуда үсәргә Алла бирсә, яңа дулкыннар, чтобы дулкыннары Башкортстанга барып җитсен, Зауралиларга тиклем безнекеләр дә тыңласын. Яңа җырчылар, артистлар, яңа программалар. Шу һәм инде һәр вакытта да тамашачы белән артистлар арасында шундый матур, шундый моңлы күпер булып калсын. Уфа шәһәрендә яшәсәк тә инде онлайн аны тыңлыйбыз, интернет челтәрләре аша. Шуңарга Уфа халкысына, Казаннарга да шушы күңел радиосы таралса бик шәп булыр иде. Чөнки алып баручылары матур дип сөйләшәләр, матур софт татарча прям теге колакларга прям мой булып ята. Шуннан соң бик матур җырлар. Ул җырларны битнән теге сайланып алынган күренеп тора, теге бик матур, дәрәҗәле, мәгънәле җырларны ишетелә. Шуңарга бик зур рәхмәт. Сезгә уңышлар телибез. Концерт вакытында телерадио компанияның иң яхшы эшләүче хезмәткәрләрен бүләкләделәр. Тагын бер күңелле сюрприз. Төмән өлкәсендә Күңел радиосы барлыкка килү турындагы хәбәр булды. Алла бирсә, сентябрь аеннан Чаллыда яңа җиһазларга күчә Күңел радиосы. Һәрбер тишегенә, һәрбер шмагына кадәр Чаллының Күңел радиосы ишетеләчәк. Яңа җиһазлар нигезендә. Хәзер катлыйм. Һәм икенче зур сөенеч тиздән Төмән өлкәсе Тулысы белән Күңел радиосын тыңлый башлаячак. Күз алдына китерегез. Концерт музыкаль вакыйга гына түгел, татар мәдәниятен һәм заманча эстраданы бәяләүчеләр өчен бәйрәмгә әверелде. Тамашачылар билгеләп үткәнчә, мондый чаралар радио һәм аның тыңлаучылары арасындагы элемтәне ныгыта. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина. Бүгенгә сезнең белән саубуллашып торам. Исән-имин булыгыз. Бриллиант, алтын, көмеш, көндәлек тормышта һәм иң мөһим вакыйгалар өчен. Тормышыгызның якты мизгелләрен бизибез. Яхынт зәркән салоннары шилтәре традицияләрне саклый һәм хыялларыгызны тормышка ашыра. Яхынт һәр чак янәшәдә.
Рекламная компания iMedia уже более 12 лет успешно работает на рынке рекламных услуг. Запустим рекламу в лифтах и подъездах жилых домов города. Индор-реклама на стендах в лифтах и подъездах – это гарантированный контакт, близость к потребителю и широкий охват аудитории. Заяви о своей компании. Звони 45 1902.